Dövlet premiyesi nominatların tügel, lauriyatların bileşek biz. Qonağı biz Ғабдулла Туқай исемдәге дәүләт премиясе номинанты, язучы, журналист Ләбип Лерон ул җил көймәсе әкиятче малай китаплары өчен зур бүләккә тәкъдим ителгән. Ләбип абый, исәнмесез? Исәнмесез. Хуш килдегез, әйе. Менә 12 апрельдә космонавтика көнендә без сезне шушындый яңалык белән уртаклашу әңгәмәсендә күрүбезгә шатбыз һәм шиксез котлыйбыз. Чөнки номинант булу инде ул бер җиңү кебектер. Шулай кабул итәсез мә моны? Шинше мәртәбә баргач җиңү кебек икән. Аңлап та бетереп булмый инде. Ләкин барыбер бер эшнең нәтиҗәсе инде аның бит кәҗәсе түгел мәзәге дигәндәй. Барыбер иҗатка игътибар бирелә. Күпмедер дәрәҗә матбугатта да яктыртасың. Сөйлиләр, кунакларга чакыралар. Үзең дә тагын җыел җыйнакланасың, язасың, яңа хикәяләр язылды, яңа шигырьләр языла. Ничектер тиге исбат итәсе килә бит инде үзең әле мин хаманда бар. Мин хаманда иҗатта, мин хаманда татар халкына, милләткә хезмәттә дигән кебек. Тамчы табып, таш ярадылар, шуңа күрә ярар, әйе. Җиңәрсез, җиңәрсез дип кенә теләп торыйк. Өченчесе уңышлы була гадәттә, шулай дип әйтәләр. Ләбиб абый, җил көймәсе әкиятче малай, ни өчен бу әсәрләр сайланды дип уйлыйсыз? Аны сез үзегез тәкъдим итәсезме яки махсус сайлап алалармы? Дөресрәге, аннан гына түгел, анда мин 4 китапны да тәкъдим иткәнем. Минем былтыр чыккан китап та туры килә анда. Ансинаның зурлары өчен шигърият, шигърь китабы. Минем анда алда тагын балалар өчен Калынрак кояшны кышкан малай китабында мин тәкъдим иткән идем. Аннан инде мөмкин иде анда әле писсалар ayrımına təqdim etməyə mümkün buladır. Çünki ul ayrım mənim pislər yığındığında zide pis saytik. Ballar üçün çıxan pislər var. Ballar müjata turundan söz alıb barğan şıraqda əlbəttə. Çünki pislərdə etnə teatr yəni qarşında işləyən studiyada da bir urunlar alıb, naşoy qoyub, başqa avullarda da degen ki, bu gün də rayonlarda da şuşu umuşlar bilə baralar. Onlarına da kusətəsin bilgən idi. Ləkin indi күрәсең, комиссия сайлап алганда икесенә калдырган. Аннан бит хикмәт анда түгел. Хикмәт дәге китапның калынлыгында, юкалыгында, азлыгында, күплегендә түгел аның. Ул бар бер шәхесне күргәндә, әгәр дә шушы зур бүләккә лаек икән, аның бар бер иҗатын тулайым, тулайым шәһәрләргә кирәктер дип уйлыйм мин. Саның һәм ул шулай булырга тиеш тә, чөнки һәр салганың алтын күкәй булмаска мөмкин. Һәр бер чыккан китабыңа Пушкинны да мин чагыштырып әйтәм инде. Бакча сарай фонтаны аның иң күтәрелеш чоры булган. Аның аң хәтле дә ул бик ул хәтле ниләр мен һәм аннан соң түбән төшү күк шигырьләр, ләкин аңа карап Туқайның ул шигырьләре бәһәсен югалтмаган бар бер кыйммәтле иҗат дип әйтәм инде. Үзегез менә сез бәя биреп, бәя дип түгел иде. Фикерегезне белгерттегез, менә иң үсеш чоры дип әйттегез. Үзегезнең менә шул чорны билгелей аласызмы? Яки әле ул җитмәгән дип уйлыйсызмы? Аны күрәсең, гомереңнең ахырында әйтик 97 яшьләрдә әйтеп була торгандыр инде аны, әйме? Менә шушы чорында арак икән дип. Әле минем ничектер менә иҗат дәрте белән хойнап, яңа әсәрләр яза башлагач, бәлки әле тагын да бардыр дип уйлыйм. Ләкин ул барыбер яшьлек чорында самимирәк була, ихласырак була дип уйлыйм инде. Ул синең җаның, чектер җаның белән, рухың белән бирелеп иҗат итәсең. Ә инде хәзер инде уйлап, тәҗрибәгә таянып, уйлап, менә шундыйрак эшләнә һәм вакытыңнан чыгып, аннан соң инде вакыт табыбрак дигән кебек. Әйлек ул вакыт табу дигән әйбер, кайчан тирисең, кайда тирисең, шунда язырга мөмкин яшәгәндә. Чөнки әле гаилә дә бик ул хәтле балаларга батмагансың дип әйтегендә. Башка килешкенә дип әйтәләр. Башка, ая, үҗергән килешкенә дә язып куйып булар. Ә хәзер инде балалар җыклаганын, тагын нәрсәдер гаилә мәшәкатьләрен, мәсьәләләрен хәл иткәннән соң гына. Димәк, иҗат кешесенә тормыш мәшәкатьләре, көн күреш ыгызыгысы кайсыдыр дәрәҗәдә кымаша итә дигән сүз. Кымаша итә дип булмый, ул күп бешракта ярдәм дә итә торгандыр. Миңа мәсәлән гел юлда йөргәчтән син кашан безнең мирас журналын чыгарасың диләр, әйме? Һәм син кашан язасың диләр. Безнең инде шул көтеп алган көне без кашагында шимбе якшәмбе була, ләкин анда да өлгереп җитеп булмый. Һәм менә шул безнең ядошы халкының инде бирәк тә. Һәммәсенә төн инде ул менә шул төн. Кайтып төнне эшләң шул кашагында йокламыйча да шуңа кирәк итәсең, сен көтәсең инде. Ә менә бу теманы дәвам итеп, темалар үзгәрәме соң? Яш барган саен, мәсәлән, оныклар тугач бәлки әдәб менә балаларга корылган әдәбиятның индер үзгәрешләр булгандыр. Ул үзгәрешләр була дип уйлыйм мин, чөнки безнең вазгыят үзгәрүгә бәйләнгән ул. Менә мин әле үзем дә балалар әдәбиятына кагылышлы сөйләшкән очракта, бүгенге балалар
bundan 10 yılgı balalardan bikini ayırırlar. 20 yılgılardan bikini ayırırlar. Mesela benim balalarım Aysulular bilen bugünkü anıklarımla çalıştırsak onlar zirve kugar asalar bugünkü de. Oyunma da nersede? Kubursu nersede. Elik elik balalar Tatar telinin bir kubsuzlarını kubrek anlıyorlar hem tüyalar yedi. Hazır telefonlar gelip kuru sebeple de beytiğinde avul yerinde de, avullarda da balalar Rus telinde sürüşken ne kurek komil. Televizyonun bir kub matur, cevher matur sözleri ekrinine yuvala, jutala, jumla bara. Şuna kure, hazır ki balalar... Telefon bizden kün kuruşka kilip kirdi tik biz kirip ilgirmedik ahir telefonu. Şuna kure bizde kubrek videolar çürsek Rusça sülüşü kubrek gitti hazır barbarına Tatar gimnaziyalarında da Tatar mekteplerinde de Rusça sülüşüler bara balalar uzara sülüşüler yüde tırşabızı inet yüde balalar anıklar baş yaşkende de mene şuna kure şu tiller yuvalmasın için deyip indi min balalarga yazganda şu akırlar için bir gerek de val yürek tilde yazık deminle bir gerek de vadiler çünkü onlayışsız sözlerini kullanmasına tırışık çünkü bu da onlamışa koyta Çünkü onlar üçlü sözler, onlarsın kugarsın iken kugarsın, koş iken koş, sıyır iken sıyır, et iken et, münafındırak sözlerini onlatıbın, anlatan, indiydir anda, jüntes diken sözleri koşup, etnin jüntes dikenler, olan onlar bitirmeyi bilin. Bu vakitte bizden Tatar tili bizden boyalığı yuvalmaz mısın? Yuvalmaz diye bileyim, çünkü uçul tili bir sokla kalsa, ekrinip onlar bitelim mektepke, yukarı klaslarda, telini okututurlar. Mühiminde sözde yok, mektepte okutu sözde yok, gerek, hem ide terbiyeli gerek. Onlar ekirine münaşuşu tilini yaratıp, başka şahirlerinin, şuluk tukayıbızının anlayışsız sözlerini eğitik. Onda başka, elik yazgan şahirlerimiz, klasiklerimiz, onlar var, onlara mecbur bulalar. Lekin ona hadli bir ezirlerge gerek bulanır. Balaların, balar bakçasında ağır şiirler bilsek, diler yatlara kıyın şiirler bilsek, onlamışa nesil çirgen yatlarına mümkün mü? Lekin onlamışa, onlap söylese bitindi. Kızıksındır, nehepet, nehepet bilen yürense, ol bit anda kilesek yani nesil yana, ol zırlarga kirip biterim ki, şunlu kadımına apuş tiyatro açıldı balalar için, eğitik kazandı, şunun şekilde tiyatroga zirge başlarga mümkün eminti ki, uzi bala yaratıp. Her halde mektepte Tatar tilinde urun bulanda, Sözde yok, o anın bütünü sübürge beylengeliğinde var. Her bir bizi rahmet. Kilgen nominantka, kandidatka biz indi oğuşlar tilibiz, jinguin tilip kalabız, jingeş de kuruşur biz deyip etep, sizge de şunu etesi kile, hem sağ bulaşır aldığına şunu deyirav, elige devlet bulage sizden için nersi o, premiye gine mi, yeysenin tağı birer ehemiyeti var mı? Devlet bulage o kişiye Tağanda zor, olga barganda, olga yazganda diye bir bu nişikten ne bire? Stimul bire diye bir minen. Çünkü ul barber anın olga şimdi ul sina eğitim işte naklanırga diye bir temin uzun gövdeyen tutarga. Şimdi Tukay isim yetken, şoğir isim yetken bu lakın yesi senin de bar kişi tügel. Sen şana, sen şöyle yazıp söyle, 19 diye eğitik indi bu yıl, 19 arasında bir gün şarakta indi eğitik. Kıvay bir gün nereye gelin, sen şöyle layıklı zırtıga tişti bilim. Hemen elbette, anda kündeşler, bütün işte de layık şahıslar, onlarına inkar etmeyeyim, hem onlara da hemmesine de min umuşlar dileyim. Rahmet. Rahmet sizge pek zor. Oğuzlar tilap kalabız. Qonağımız bilen soğ bulaşıp, kısqa vaqıtla reklamağa toxtalarğa məcburbiz.